Менә кич, зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын. Иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган халык йоклый. Каты, тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда өрми этләр дә, авыл үлгән, тавыш-тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястуыннан сыңра бер карчык, намазлыкка утырган, бар җиһаннан күңлене арчып. Күтәргән кул догага, ят итә ул шунда үз улын. Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз улым. Тамадыр мискинәнең тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул догамы инде Тәңре каршына бармас.